Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, улгатыба кайбер темалар турында. Тагын 12 шәһәрдәшебездә коронавирус тәүлек эчендә статистика ничек үзгәргән? Халык акчасына төзелгән мунчаны сүтәргә мөмкиннәр. Активистлар безнең телекомпаниядан ярдәм сорый. Ипотекага гаризаны онлайн калдырып булачак. 1 июньнән банк системасында нинди үзгәрешләр көтелә? 12 шәһәрдәшебездә COVID-19 диагнозы расланган. Бу яңа очраклар соңгы тәүлек эчендә ачыкланган. Татарстанда бүгенге 60 кеше зарарланган. 28 майга Чаллыда коронавирус белән авырган кешеләрнең гомуми саны 438. Республикада 3026. 2350 татарстанлы сәламәтләнде. Шул исәптән 124 кеше узган тәүлектә. Июнь уртасыннан банк роуминглары бетерелә, ягъни бер банк эчендә картадан картага күчергән өчен процентлар алынмаячак. Гадәттә бер төбәктәге кулланучылардан икенчесенә күчергәндә комиссия алына. Тагын бер яңалык. Банклар онлайн ипотека бирә башлаячак. Владимир Путин үзәк банкка ипотекаларны онлайн бирү мөмкинлеген карарга йөкләмә биргән иде. Әлегә кадәр мондый усул белән 2 банкына ипотека бирә иде. Онда да яңа йортлардан гына фатир алу шарт иде. 1 июньнән тахографсыз юлга чыгу тыела. Бу автобус һәм йөк машиналарына кагыла. Аларга тахографлар урнаштыру таләбе 2019 елның ноябреннән гамәлгә кергән иде. Физик затлар өчен исә бу таләпләр 1 июньнән эшли башлый. Шул рәвешле 12 тоннадан артыграк евро 3 яисә аннан да түбәнрәк экологик класслы автомобильләргә тахографларсыз юлга чыгу тыела. Бу машина йөртүчеләрнең руль артында күпме йөрүләрен һәм ял итү вакытларын контрольдә тоту өчен эшләнелә. Мунчаны сүтәргә безнең редакцияга здравница сәламәтләндерү комплексы җитәкчесе мөрәҗәгать итте. Ул волонтерлар һәм шәһәр халкы акчасына төзелгән объектны сүтү турында күрсәтмә алынганы турында хәбәр итте. Здравница сәламәтләндерү үзәге 3 ел элек төзелгән иде. Проект җитәкчеләре сүзләренә караганда төзелеш шәһәр администрациясе белән килешенгән. Биредә яшәүчеләр үз көчләре белән чишмәдә су куйганнан соң җылынырга мөмкинлек булсын өчен мунча салганнар. Комплекс здравница включает в себя и спортивные площадки, волейбольные площадки, детские площадки. Оборудованы в данный момент 2 купели. Сейчас собираем средства на 3-ю купель. Уже 16 тысяч собрано. И поэтапно здесь все облагораживаем. Шәһәрдәшләребезнең күбесе гомуми файдалану өчен спорт инвентарь алып килгән. Биредә көн саен гимнастика белән шөгыльләнәләр һәм хәтта йога элементларын да кулланалар. Хәзер 2нче сәламәтләндерү комплексы төзелеше бара. Мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр чишмәгә төшә алсын өчен пандус һәм кул баскычлары булачак. Бу шәһәрдәшләребезгә чит кеше ярдәменнән башка суга төшәргә мөмкинлек бирәчәк. Здравница спорт сәламәтләндерү комплексы төзелешенә активистлар уртак көч белән 500 меңнән артык сум акча җыйган. Есть несколько сообществ в социальных сетях нашей здравницы, и там есть вся информация, она туда выкладывается. Также, соответственно, работает сарафанное радио, потому что здесь встречаются много разных людей, разных статусов, разных религий, разных возрастов, поэтому вся информация распространяется достаточно легко. Сәламәтләндерү үзәгенең эшчәнлеге куркыныч астында. Административ техник инспекция визитыннан соң сәламәтләндерү объектын сүтү турында күрсәтмә бирелде. Хәзер судка тапшырылган активистлар спорт сәламәтләндерү комплексы эшләр дип өметләнә. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Җәйгә әзерме? Шәһәр прокуратурасы ГИМС инспекторлары белән берлектә көймә станцияларын тикшерә башлады. Шәһәрдәге эпидемиологик вазгыятькә бәйле рәвештә станцияларны тикшерү соңрак башланды. Станциялар эшләргә әзерме? Хәбәрчебез белеп кайтты. Беренче булып әзерлекне Альбатрос көймә станциясында тикшерделәр. Ул 10 елдан артык эшли. Бирдә җәйге сезон ачылуын түземсезлек белән көтәләр. В первую очередь предусматривается, чтобы на всех пассажирах были жилеты спасательные, понимаете? Значит, что еще? Для безопасности, значит, мы имеем спасательные круги на пирсе. В связи с коронавирусом, значит, мы предприняли меры, чтобы наши клиенты одевали маски,
значит, перчатки. Шәһәрдә эпидситуация белән бәйле рәвештә станцияларны тикшерү график буенча озынайды, тик бу инспекция хезмәткәрләренең эшенә йогынты ясамады. Игътибар техника торышына, якын тирә территорияны һәм документларга бирелә. Проверяем готовность. Первый отвод земли, правоустанавливающие документы, водопользование, журналы захода-выхода судов, захода-выхода судов, безопасность. Хәзерге вакытта эшкә рөхсәтне навигатор һәм Альбатрос көймәләр станцияләре алды. Лесная сказка, Дубки, Кама порталы һәм Грантус көймә станцияләре әлегә әзерлеккә тикшерү узмаган. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Шалы құтқарушылары білімнәрін арттыра, укыту балалар яшүсмерләр спорт мәктәбе базасында үтте. Бу өйрәнүләр җәйге коену сезонына әзерлек һәм халык күпләп ял итә торган урыннар буенча чаралы планнар нигезендә башкарылды. Барлыгы 32 құтқарушы укытылды. Матрос құтқарушыларны әзерләү программасы теоретик әзерлекне дә, құтқару җиһазлары белән күнегүләрне гамәлгә башкаруны да үз эченә алды. Шулай құтқарушы суда зыян күрүшегә махсус тренажер манекен кулланып беренче ярдәм күрсәтү буенча практикада зачетлар тапшырды. Барлык укучылар да зачетларны уңышлы тапшырып эшләргә рөхсәт алдылар. 30 яшьлек юбилей 28 май көне Яр Чаллы дәүләт педагогика университеты үзенең туган көнен билгеләп үтә. Югары уку йорты студентлар өчен үз ишекләрен 1990 елда ачты. Бу яшь үсеп килүче шәһәр тормышында уникаль тарихи вакыйга булды. Ачылганда вузда нибары 3 факультет булган: педагогика, сәнгать, графика һәм мәктәпкәчә белем бирү факультетлары. Институт үсеш алган һәм 2000 елларда биредә инде 7 факультет эшләгән. 2015 елның декабрендә вузга университет статусы бирелә. Ул Яр Чаллы дәүләт педагогия университеты дип атала башлый. Набережно-Челнинскому государственному педагогическому университету исполняется 30 лет. Казалось бы, не такая большая дата, но тем не менее вуз динамично развивается, и на протяжении того потенциала, который был наработан в течение 30 лет, мы смогли достичь достаточно хороших результатов. Бүген вуз чит ил белем бирү оешмалары белән актив хезмәттәшлек итә. Яңа әзерлек юнәлешләре барлыкка килә. Аның базасында күп санлы проектлар тормышка ашырыла. Юбилей көнендә университет котлаулар һәм иң изге теләкләр кабул итә. Вузу 30 лет. Это зрелый, достаточно уверенный возраст. Безусловно, впереди вас ждет еще много свершений, новых перспектив. Не сомневаюсь, что НГПУ останется одной из главных кузнец педагогических кадров для нашей республики. Слова особой благодарности и признательности ветеранам университета, всему профессорско-преподавательскому составу, сотрудникам. Благодаря вашим усилиям, вашему добросовестному труду, из вчерашних мальчишек и девчонок вы делаете их настоящих педагогов, наставников. Бүгенге көндә университетта 4000-гә якын студент белем ала. Һәркем биредә үз юнәлешен тапкан. Университет мне дал очень много возможностей. Именно в каком плане? Именно в спортивном плане, в плане учебы, в плане развития как личности. Искренне хотелось бы, чтобы каждый студент встретился с нашими преподавателями, специалистами и профессионалами своего дела. И пусть каждый день, проведенный в нашем любимом педагогическом университете, дарит массу ярких впечатлений и новых открытий. Хәзерге вакытта Яр Чаллы дәүләт педагогия университеты дистанцион режимда эшли. Шуңа карамастан һәр студент белем йортын котлауга үз өлешен кертте. Лучшему вузу хотим пожелать успехов студентов, радости вслед, чтоб неудачи не знал наш пед. НГПУ, мы любим тебя и дружно кричим: с днем рождения! Самый фантастический, любимый педагогический. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. В питомнике «Березка» широчайший ассортимент плодово-ягодных и декоративных растений. Успей выбрать лучшее. Приезжай в питомник «Березка». 366 543. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.